күн балалар, біз инде бүгін рецензияның нәрсе екенін ошықлап кеттік. Ең бірінші эш итеп шуннан башлыйк эшне. Инде моңарчы бик күп дәресләр булган сезнең, Илдар Кыямов та, Резде Зәйни дә аңлатып киткәннәр. Рецензия ул шулай ук журналистикада бер жанр, ул аналитиканың бер төре. Аналитика дигән сүзне инде ишеткәнегез бардыр, ул инде фикерләү осталыгы, мантыкка яраклаштыру, анализ ясау. Менә рецензия дигәндә иң беренче без теге ялешкәнбез бит инде безнең сүз түгел, татар сүзе түгел, дөрестән дә ул татар сүзе түгел, ул инде латыннан кергән безгә рецензия дигән сүздән әлегене әйтеп киткәнемчә, шул нәрсәгә дә булса бәяләмә, отзыв, фикер калдыру, менә шулай иттереп ул безнең телгә килеп кергән. Без аны ни рәвешле бәяләмә дип әйтергә теләсәк тә, ул бармас инде һаман шул латындагы сүз белән калыр. Калсында безгә аның максаты ул түгел, безгә аның эчтәлеге. Шулай бит. Менә рецензия каян безгә килеп кергән дигәндә, күз алдына китерик, хәзер инде интернет заманасы, безнең Google-га бастыңда бөтенесен белә торган вакытлар, ләкин әле менә 19-нчы гасыр, 20-нчы гасыр башларында, анда ул вакытта интернет булмаган вакытта кешегә бер-берсе белән аралашу өчен кирәк булган этик рецензия язу шул вакытларда килеп кергән безнең рус әдәбиятына дип әйтик. Китап сайлау мөмкинлеге дигән сүз. Ул вакытта инде зыялы безнең язучыларыбызның, мырзаларның, дворяннарның өендә китапхана тоту ул модада булган дип әйтик. Шулай тиешле булган, зыялылык билгесе күрсәткече булган, китаплар күп булган, аларның барысын да укып бетерү мөмкин булмаган. Шул рәвешле инде Пушкиннар, Тургенев һәм Толстой шулай ук шушы әдәби әсәрләргә язылган китапларга карата рецензиялар язу эшен алга җибәрәләр. Рус әдәбиятында гына түгел, әлбәттә, татар әдәбиятында да бу булган. Мәсәлән, Тукай шулай ук күпләрнең әдәби әсәрләренә, әдәби әсәрләре китапларына рецензиялар язган. Соңгырада менә мин Зариф Бәшири иҗаты белән бик кызыксынам. Зариф Бәшири заманында Фатих Әмирхан, Габдулла Тукай, Галискар Камал, Мәҗит Гафурилар белән бер мәҗлесләрдә, чараларда, безнеңчә әйтеп әйткәндә, тусларда бергә жүрсәләр дә, дип әйтик инде, хәзерге вакыттагы иҗаты ни өчендер бик популяр түгел, кеше бик белми шикелле Зариф Бәшири иҗатын. Нәрсәдә икән сәбәбе дисәм, бер мәкалә таптым, анда инде Тукай Зариф Бәшири иҗатына карата үзенең бер рецензиясендә тәнкыйть сүзләре белдергән була. Аны инде сүзен көтеп алган безнең инде шундый кешеләр булган бит, инде шуның фикеренә колак салып, Зариф Бәширигә карата инде аның әсәрләренә карата ниндидер каршылыклы фикерләр дә туган үз вакытында. Менә бусында карап киттек. Димәк, әдәби рецензия ул үзенә күрә бер спойлер дигән мәгънәдә. Инде төрләре буенча аны зур яки кичкенә дип карарга мөмкин, күләм ягыннан карарга мөмкин тематикасы ягыннан, бу инде аның әдәбиме, кино рецензияме, яки инде фәнни популярмы, менә бөтенесен бүлеп карау инде ул эчтәлеге җәһәтеннән. Аннан соң инде безнең шулай ук бар теоретик һәм әдәби, ансын аерым бүлеп әйтәм, чөнки менә фәнни дигәндә сез инде рефератлар язган кешеләр буларак, фәнни эшләр башкарган кешеләр буларак, мәктәпләрдә бит инде ул безнең бик хәзер гамәлдә андый нәрсәләр беләсездер. Шуңа күрә фәнни дигәнен без бүген читкәрәк алып торабыз, чөнки фәнни өлешендә теоретик, өлешендә теоретик рецензиялардан да билгеле бер терминнар кулланыла. Менә безнең Казанский медицинский журнал чыга иде элекке вакытта, андагы терминнарны инде кем әйтмешли, гади халык аңлап та бетерми. Үзләр өчен, табиблар өчен ул бик файдалы рецензия. Шуңа күрә без бүген сәнгати рецензияга гына тукталырбыз. Рецензия язуның билгеле бер кагыйдәләре бар. Бу инде менә сез фәнни эшләр язган кеше буларак беләсездер, рефератлар язганда да аның кереш өлеше була, урта өлеше була, ахыргы өлешләре була һәм ниндидер бер кагыйдәләргә буйсынырга тиеш рецензия. Әйтегез, карап китик, иң беренче чиратта менә сез ниндидер бер конкрет сәнгать әсәрен аласыз икән, сүз фақат шул конкрет әсәр турында барга тиеш. Читкә китеп, шушы ул күтәргән проблемадан чыгып, шул проблемага карата инде фикерегезне белдерү
гомумән кирәк әйбер түгел. Конкрет әсәр турында конкрет фикер булырга тиеш. Инде икенче кагыйдә. Инде менә сез рецензия алырга, язырга алынган әсәр турында инде сезнең мәгълүмати хәбәрегез булырга тиеш. Бу инде аның авторы, аның режиссеры кино турында язасыз икән, аннан соң анда куелган тематикында карарга кирәк була. Режиссер сайлап алган артистларны, исемнәре, геройларны барсын бәйнә-бәйнә сез инде әйтеп чыгарга тиеш. Аннан соң әсәрнең сез инде кыскача гына эчтәлеген әйтергә тиеш булачаксыз. Чөнки сез алдындыгыз тулысынча сөйләп чыгарга кирәк. Мин кызык иттереп, аның кыскача эчтәлеген укучыга тәкъдим итәргә тиеш булачаксыз. Тагын бер кагыйдә бар. Ул сез рецензия язганда хис кичерешләрегезне белдерергә тиеш түгелсез. Чөнки ул сезнеке, сез фақат шушы рецензия тирәсендә генә буталы тирәгә тиеш дисәм, инде дөресрәк булыр микән? Фақат сез шул турыда гына барырга тиеш. Хисләрегез соңрак һәм ул билгеле бер дәлилләр белән дәлилләнгән очракта гына. Кирәк кагыйдә буларак инде анализ. Анализ төп өлеше анализ ясау. Анализ ясау өчен сез әлбәттә төпле фикерле булырга тиеш. Ансыз булмый. Монда инде анализ ясаган вакытта тәнкыйди анализ, геройларның бирелеше, аларның башкалардан аерылып торуы һәм башка. Сез монда җитди анализда ясарга тиеш буласыз. Чөнки рецензиянең төп өлеше ул нәрсә? Ул әлбәттә анализ. Һәм әлбәттә инде ахырда сез инде һәр язган әсәрдәге кебек үк шушы рецензия язырга алынган әсәрнең, авторның үзенең иҗатында тоткан урынын билгеләргә тиеш булачаксыз. Һәм әлбәттә аның дөнья күләмендә дип әйтегән, дөнья күләмендә дип алып, шушы әсәрнең тоткан урынында сез инде күрсәтергә тиеш булачаксыз. Менә төп кагыйдәләре аның шундый. Әйдәгез инде хәзер рецензия язуның кайбер өлешләрендә сезнең белән бергәләп карап китик. Монда инде иң беренче әлбәттә мин инде бая әзме-күпме искәртеп киттем. Беренче өлеше дип әйттек, тасвирлама дип әйтик. Инде монда бу инде менә шушы автор турында белешмә, эчтәлеге, шулай ук инде әсәрнең формасы һәм эчтәлеген сез инде карап әйтеп бирергә тиеш буласыз. Тасвирлап бирү. Менә иң беренче өлеше шул. Икенче өлеше анализ. Әлегедә боягы анализ. Сез инде монда әсәрдә аерылып торган геройларны ачыклап күрсәтәсез. Инде кайбер укучылар, гади укучы игътибар итмәскә мөмкин урыннар бар, әйме? Сез аны табып алып күрсәтә дә белергә тиеш буласыз. Аннан соң авторның осталыгын, язу стилен, режиссер осталыгын, әгәрдә фильм турында инде бәяләмә язырга аласыз икән, анда инде үзенең үзенчәлекләре бар. Әлбәттә, монда инде уңай һәм тискәре якларында белдерергә кирәк була. Аннан соң үзегезнең бәяләмәгезне бирәсез, үзегезнең шушы әсәргә карата бәяләмәгезне бирәсез, ләкин ул инде әлбәттә миңа бу ошады, әйбәт дигән сүзләр белән генә түгел, ни өчен ошады, нәрсәсе белән ул сезне җәлеп итте, менә шуларны сез инде дәлилләп күрсәтергә тиеш булачаксыз. Аннан соң инде тәфсилләү өлеше. Тәфсилләү өлеше монда инде һәр автор нәрсәдер иҗат иткәндә, язганда, ул әлбәттә ниндидер бер аның халыкка әйтәсе килгән бер фикере була, аның мәгънәсе була. Менә шушы мәгънәсен эзләргә, шушы мәгънәсен табырга ярдәм итәргә сез тиеш булачаксыз. Кыскача әйткәндә, менә өлешләре аның шундыйрак. Аннан соң искәртеп китәм. Рецензия язу тик торганнан гына була алмый. Менә хәзер мин тоттым да рецензия яздым түгел, аның өчен әлбәттә сәбәп кирәк. Менә шул сәбәпне иң беренче чиратта сәбәпне эзләп табырга кирәк. Сәбәп нәрсә булырга мөмкин? Бүген мәсәлән, яңа фильм чыкты. Экраннарга яңа фильм чыкты. Сез менә шушы фильмны беренче булып карадыгыз һәм шуңа карата үзегезнең рецензиягезне яздыгыз һәм укучыга ирештердегез. Монда оперативлык сорала. Оперативлык, чөнки сезнең кебек үк бик күп журналистлар аны карый һәм үзенең фикерен белдерергә омтыла. Кешенең фикерен кабатламыйча, үзегез беренче булып алып, шуны җиткерә алсагыз, менә сез шәп
журналист буласыз инде. Чөнки рецензия язу ул гади генә эш түгел, аны дәлилләү сезнең билемле булуыгызны да күрсәтеп тора. Һәм кешене кабатлау ул бит инде журналистикада гына түгел, гомумән кемнедер алу, шәлдерү ул дөрес әйбер түгел. Шулай бит инде. Шуңа күрә инде сез үзегезнеке булып, иң беренче булып үзегезнең фикерләрне дәлил иттереп чыгара аласыз икән, димәк сездән менә бер дигән журналист чыгачак дигән сүз. Тагын инде фикерем калды икән. Тел мәсьәләсендә. Рецензияның теле бик гади дип әйтерим мин аны, әллә нинди катлаулы сүзләр кулланып, нидер чагыштырулар, әдәби әсәр язганда кебек куллану кирәкми. Анда кирәк махсус билгеле бер сүзләр белән генә сез үзегезнең фикерегезне дәлилләп күрсәтә аласыз. Аның тәртибе бар. Шуңа күрә инде ул теге менә без кайвакыт мәкалә язганда моны ничегрәк итеп языйм икән, интервью жанрын кулланыйм микән, аны ничегрәк чагыштырып күрсәтим икән, кайвакыт уйланып утырасың, илһам килә шуны эшләр өчен. Рецензия язганда сез инде төгәл билгеле бер кагыйдәләргә кертәсез дә, шушы бер ничек дип әйтим, кысаларга кертеп эшләү җиңелрәк һәм сезнең монда бер генә бер сырала, сез ниндидер жаргон сүзләр, сленглар кулланбаска тырышыгыз, куллану тыела дип әйтсәм дә дөресрәк була. Һәм әлбәттә инде монда аннарсын тагын бер генә факт, сез инде үзегезнең ниндидер ямьсез сүзләрегез белән авторны рәнҗетүдән дә тыелып калырга тиешсез. Менә аны да күз уңаенда тотырга кирәк булыр. Мин гомумән журналист булырмын дип уйламаган идем. Журналист булу ул теге безнең якларда, элегрәк булган вакытларда, мәктәптә укыган чакта инде язучылар килә иде. Менә язучы ул һөнәр кебек тоеладыр. Аларны күрәдерик, журналистлардан безнең район журналисты Азат Сумкишев килеп карап кына китә. Нәрсәдер журналга, гәҗиткә бастыра, Йылдыз гәҗитенә. Без инде алай теге Казанга якын урнашкан авыл булмагачтын, шуңа күрә читтәрәк булгачтын, журналист минем өчен ничектер читтәге һөнәр кебек тоела иде. Мен уйламадым да журналист булам дип, таби булам дип кыяланган идем. Аннан соң инде укытучы һөнәрен сайлап, шу укытучылыкка кирип киткәнмен. Һәм көннәрдән бер көнне борынгы татар әдәбиятыннан укыта иде безне Марс Гыймадиев. Ул инде бердә бер көнне миңа шундый тәкъдим ясады. Менә Сабантуй гәҗите, ул вакытта гәҗит иде әле. Сабантуй гәҗитенә журналист кирәк, барып язып карамыйсыңмы дигән. Ул вакытта без бит инде авылдан килгән авыл балалары, әзрәк кенә инде акчасы да кызыксындырды. Журналистның ни икәнен белмичә генә барып караган идем. Марс абыйның җәмәгате Ләлә Сабирова күренекле язучы, ул вакытта Сабантуй газетасын җитәкли, Роберт Миннуллин эшли. Кызык кына кирип кителде менә шул гәҗиткә. Ярый язам, эшлим. Иң авыры баш исем табу. Хәзер баш исемне куеп кына булмый бит, аны алай утырасың, булай утырасың, мәкаләне язып атасың, эш бетә. Шуннан минем коллегам, хәзер инде ул Алмаз Гыймадиев, күренекле татар язучысы, балалар язучысы, Алмаз миңа тәкъдим итте, менә сиңа подшивкалар ди. Сез подшивканың нәрсә икәнен беләсездер инде, укучылар әйме. Подшивка ул гәҗитләрнең саннары җыелган шундый зур тупланма. Менә шул подшивкаларны тоттырды кулыма 60-нчы, 70-нче, 80-нче еллардагы. Шуннан карап, менә шуннан элеккеге елларда чыккан берәр баш исем Шәлдер диде миңа. Менә шуннан соң мин Шәлдер өчен генә кирип баттым ул подшивкаларга. Һәм ул вакытта эшләгән Зөлфәт, Мөдәррис Әгълам, Ләбиб Лероннарның язмаларын укып, мин шулай кирип китеп, өйрәнеп, баксаң, әллә нинди баш исемнәр куярга да мөмкин икән. Шул осталык минем шул подшивкалар аша үземә алдым дип уйлыйм. Ниндидер мәктәп үттем дип санамыйм үземне, ләкин бик тормыш мәктәбе бик күңелле булды шул подшивкалар аша. Хәзергәчә ул миңа сабак булып тора. Идел журналына шулай ук тормыш үзе китергәндер дип уйлыйм инде. Без бит инде максатчан шуңа килик дигән уйлар булмады. Моңарчы мин радиода да эшләдем, Мәгърифәт газетасында, Ялкын журналында, Сабантуйда. Без инде менә шундый тормыш мәктәбе үттек һәм соңгы елларда эшләгән идем Гаилә һәм мәктәп журналында. Һәм шул вакыттан соң әдәби әсәрләр язам бит инде үзем, ничектер җәлеп итә. Шул рәвешле менә үземнеке инде җайлы гына кирип кителде, ләкин ул соңгысыдыр дигән инде ышанычым юк. Миңа бик ошый Идел журналында эшләү, чөнки һәр язган балаларның дип әйтим мин иҗат җимешләрен карау, аларның ничектер әдәбият мәйданына чыгаруда ничектер үземнең дә бер өлешем кертү минем өчен ничектер
үземнең миссиям шикелле кабул итәм инде мин аны бик яратып эшлим һәм Идел әлегә минем яраткан эш урыным булып тора. Монда тыйнак дигән сүзнең мәгънәсен ачыкларга кирәк. Тыйнак бар, оялчан бар. Әйме? Оялчан булып, әлбәттә, журналист булып эшләп булмый, чөнки оялчанлыкны аны тәрбияләргә кирәк, үзеңне оялчанлыктан котылырга кирәк. Тыйнаклык ул үзенең мәгънәсендә, үзеңне тышында әдәплелекнең бер үрнәге дә булып торган мөмкин. Әдәпсезлек белән бар, әдәп бар, тыйнак бар, ятсызлык бар, оялчанлык бар. Шуңа күрә тыйнак булып, үзеңнең дәрәҗәңне белеп, үзеңнең күрсәтеп, ничек дип әйтим, әрсез, артык әрсезлек күпләргә ошап та бетми. Артык әрсез булудан да сакланырга кирәк. Тыйнак, ләкин зыялы булырга кирәк. Тырыш һәм үҗәт. Менә мин үзем ике бер шундый сыйфатым бар дип саныйм. Тырышлык, мин инде эшләүдән курыкмыйм. Нинди генә эшкә алынсам да, 3 кенә сәгать йоклаган вакытларым да бар, кай вакыт бик тырышып эшлим, тәрҗемәгә алынсам да, башкасын алынсам да. Үҗәтлек ул инде кай вакыт күңел төшеп киткән вакытларда була, ләкин шушы эшне җиренә җиткереп эшләп чыгару өчен үҗәтлек кирәк. Шул ике сыйфат мине әлегә тормышта тартып бара дип саныйм. Һәр кешенең дә илһам киткән мизгелләре була торгандыр. Күңел төшенкелеге дип зиннәбезне эштән арып китү, эмоциональ яну, кай вакыт бер үк монотонный эшне башкарсаң да туеп китәсең, әлбәттә. Андый вакытта бу эшне читкә куеп, кагазьләрне һәм үзең бөтенләй башка эш белән шөгыльләнеп алырга кирәк. Мин мәсәлән үзем урманга барып 3 көн генә булса да яшәп кайту турында хыялланам. Урманга барып яки авылга кайтып киләсең икән, илһам өелеп син җилкәңә утырып кайтачак һәм инде башны күтәрмичә эшләргә һич югы бер атна мөмкинлек бирәчәк. Менә шулай энергияны каян да булса табуны өйрәнергә кирәк. Рецензия язганда чагыштыру ул төп ничек дип әйтим, үзенчәлекләрнең берсе, әйе, чагыштыру кирәк. Чагыштырып карарга кирәк, чөнки син әсәрнең бер генә авторның бер генә әсәрен укып, әле син бер нәрсәгә дә ирешә алмаска мөмкин. Шуңа күрә берничә әсәрен алып, чагыштыру үрнәгендә, әгәр дә син шушы әсәр турында ниндидер бер билгеле фикер уята аласың икән, син инде максатыңа ирештең дигән сүз. Әсәргә рецензия язганда авторның биографиясе белән танышуда, аның башка әсәрләрен өйрәнүдә, аның тагын ниләр белән кызыксынуларын барлауда, гомумән күп мәгълүмат ул сезнең өчен плюс кенә. Сезне ул зыялы итә, белемле итә. Һәр вакытта да нәрсәдә булса өйрәнергә омтылыгыз. Баш мие ул бер вакытта да теге арып китә дигән сүз дөрес түгел. Күп гыйлем керсә, шул кадәр баш мие буразналары ныгый гына, әйме? Белем алудан курыкмагыз, күбрәк өйрәнегез, карагыз. Сез инде истабар булырга тиеш. Рецензия язганда да, журналистиканың башка жанрларында да сез үзегезне төрле яктан киң кырлы, эрудицияле итеп күрсәтергә тиеш. Һәм сез аны булдырасыз да. Хөрмәтле балалар, бүген инде мин сезгә биремем шундый, инде рецензияны азмы-күпме минем сөйләгәннәрдән үзләштергәнсездер, һәм инде әлбәттә бирем инде сезгә рецензия язу. Нәрсәгә? Әйдәгез булай итик. Бүген инде сез хәзер кинотеатрларга чапмассыз, яңа премьераны эзләп йөрмәссез. Сез китапханәгә барыгыз да, кулыгызга иң беренче очраган китапны алыгыз да, шуңа шәп итеп бер рецензия язып җибәрегез. Әлбәттә, ул инде теге сезнең яшегезгә дә туры килсен, татар телендә булсын, һәм инде нәрсәсе белән ул сезне җәлеп итте, һәм ниндидер бер шунарга сәбәп табып, шәп итеп рецензия сездән көтеп калам.